Язның матур бәйрәме 8 март бүген. Гүзәл хатын-кызларыбызны чын күңелдән бәйрәм белән котлыйбыз. Тормышларыбыз яхшы, күкләребез аяз, үзебез кадерле булып яшик. Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда Атна информацион программасының бүген 8 март җомга көн чыгарылышын карарга чакырабыз. Бүгенге чыгарылышта яшь гаиләләр торак алу өчен сертификатка ия булдылар. Республикада фәнни-технологик үсеш елы старт алды. Районыбыз укучылары галимнәр белән очрашты. Нәсел агачы шәҗәрә республика фестиваленең район этабы узды. Хәзер әлеге һәм башка яңалыклар турында тулырак сөйләрбез. Татарстан Республикасында яшь гаиләләрне торак белән тәэмин итү программасы уңышлы гына эшләп килә. Саба муниципаль районы хакимияте бинасында әлеге программа кысаларында 2024 елда торак алу өчен сертификатлар тапшырылды. Район башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов кулыннан 10 гаилә көнкүреш шартларын яхшыртырга юллама алды. Тулырак алдагы хәбәрдә. Татарстан Республикасында яшь гаиләләрне торак белән тәэмин итү программасында катнашучылар башкарма комитет бинасының залында үткән тантанага балалар белән бергәләп килделәр. Быелгы дәүләт ярдәме аеруча күп гаиләне кылычлавы белән игътибарга лаек. Узган ел шушы программага кирип торак шартларын яхшыртырга 8 гаилә мөмкинлек алса, быел андый гаиләләр саны 1 дистә. Нормативлар буенча гаиләнең бер әгъзасына 18 квадрат метр туры килә. Быел 1 квадрат метр торакның бәясе 93457 сумны тәшкил иткән. Сертификатка ия булган Сафиннар гаиләсе байлар сабасында гомер кичерә. Уллары Йосыф гимназияның 4-нче сыйныфында, кызлары Хадиджа 1-нче сыйныфта белем алалар. Сәлмәнгә исә 6 ай. Әлегә алар Фәннурның әнисе белән бергә күп фатирлы йортта яши. Без иптәшем Фәннур белән эш бала тәрбияләп үстерәбез. Бүгенге көндә безгә менә йортыбызны төзекләндереп бетерергә сертификат тапшырылды. Һәм менә безнең планнарыбыз зурдан, Алла бирсә, өебезне эшләп бетереп чыгарга дип торабыз. Һәм бик зур рәхмәтебезне белдерәбез. 3 ул тәрбияләүче Салиховлар гаиләсе әле сертификатны нинди максатларда кулланасын ачыкламаган. Без Салиховлар гаиләсе, исемем Алине, тормыш иптәшем Артур, улларыбыз Рияз, Радель һәм Рамзан. Без Сабада яшибез. Шушлай 3 ул тәрбиялибез. Һәм безгә шушындый сертификат бирделәр бүген, Аллага шөкер. Без инде бу сертификатны көтеп алдык, чыннан тагын. Без 1 ел элек тапшырган идек документларны. Менә шушы 3 балалы булу сәбәбе белән без инде тиз арада ала алдык бу сертификатны. Без бу сертификатны киләчәктә төзергә кулланырбызмы яки йорт сатып алырбызмы, әлегә билгеле түгел. Ләкин үзебезгә ошаган вариантны табырбыз дип өметләнәм. Үзебезнең рәхмәтебезне җиткерәсебез киләр район хакимиятенә һәм хөкүмәтебезгә, безгә шушындый мөмкинчелек биргәннәр өчен. Бик зур рәхмәт аларга. Район башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов яшь гаиләләрне тәбрикләп, тиз арада Ак Барс банкта счет ачу кирәклеге хакында искәртте. 5 кешегә утырса, 4 кешегә җитмешкә, 3 кешегә 4, шуннан да ким булырга тиеш түгел. 8 булырга можно, там ким булмас. Чөнки бер шартларыбыз яхшырырга тиеш. Программадан файдаланып, торак шартларын яхшырткач, гаиләләр тагын да ишәер дигән өметтә калабыз. Узган атнада Саба урман хуҗалыгы хезмәткәрләре 2023 ел хезмәт нәтиҗәләре буенча алдынгылар слеты үткәрде. Лесхоздагы Аучылар авылы бәйрәм залында шушы тармакта эшләгән, уңышларга ирешкән хезмәткәрләр тәбрикләнде. Урманчыларны бәйрәм белән Татарстан Республикасы урман хуҗалыгы министры Рауил Кузеров, Саба районы башлыгы Рәис Миннеханов, Саба урман хуҗалыгы җитәкчесе Илһам Рахматуллин тәбрикләделәр. Бәйрәмгә матур хезмәт нәтиҗәләренә ирешкән урман хуҗалыгы хезмәткәрләре, гомерләрен урман хуҗалыгы үсешенә багышлаган хезмәт ветераннары, лаеклы ялдагы өлкәннәр чакырылган иде. Шуларның берсе районыбызның Уртанырта авылында туып үскән, Саба урман хуҗалыгында эшләп лаеклы ялга чыккан Тахир абый Яруллинның бүтән яшәеше, хезмәт юлы урман белән бәйле. Урманны яртыра кирәк аны. Шуны да сәбирә урман менә үзең теге сабын ярткан шәкер яртыра кирәк урманны. Карап үстерә кирәк, үстерә кирәк. Берне китсәң, уны утырса кирәк. Ağaçına. Bizim orman yaratan ben. Ağaçta oturtam. Her ilk karşına oturttum, yukarı oturttum. 20 yukarı oturttum. Dört olmaz oturttum. Talım da var, tadı bir şey kurtlar için. Masterler bayağı kurslar şunlar ben. Bir sene kadar etmedim bayağı bunlar. Bir sene işlemeler bunlar. Yusuf'da.
Урманчылар бәйрәме башланғачта иң элек Әхмәт хәзрәткә сүз бирелде. Изге дуга сүзләре яңгырады. Аннары урманчылар Саба урман хуҗалыгына нигез салучы, Россия Федерациясе һәм Татарстан Республикасының ат казанган урманчысы, Почет билгесе, Октябрь революциясе орденнары, күп медальләр иясе Нургали Миннехановны 1 минуттанлык белән искә алдылар. Урман җир кешесе өчен тиңсез байлык, яшел хәзинә. Саба урманчылары ел сайын яхшы хезмәт нәтиҗәләренә ирешәләр. Шул ук вакытта урман мәйданнарын арттыруга да зур өлеш кертәләр. Төп тармагы булып тора инде безнең Нургали Миннехановның ысулы белән урманны сирәкләп кисү. 2023 елда 1400 гектарны урманны сирәкләп кисеп 78 плотный километр агач кисеп түбән складка урнаштырганбыз. Һәм бу агачтан түбән эшкәртү белән товарный продукция эшләнгән. Агач эшкәртү белән бер рәттән шулай ук біз республиканың урман җирлекләрен арттыру буенча бик күп эшләдек. Әйтик, былтыр без 2023-тә 2400 гектар җир утыртып, моның 100 гектары урман җирендә, 2300 гектары 13 республикамызның 13 районында булды. Бу инде эрозия белән какшаган җирләр, күбесенчә инде авыл хуҗалыгының кулланылып торган җирләре. Шулай ук 2023-тә без урманнарны янгыннардан, зарарлы организмнардан саклау буенча да бик күп эшләдек. 2000 гектар лесопатологический обследование эшләп, 1300 гектар урманда көнкүреш калдыкларының отходларын, агач отходларын чистартып тәртипкә керттек. Безнең хуҗалыкта 2023 елда 467 кеше хезмәт күрсәткән. Иң элек Саба урман хуҗалыгы җитәкчесе Илгам Рахматуллин урман хуҗалыгы ветераннарын, өлкәннәрне тәбрикләп бүләкләр тапшырды. Урманчыларны Татарстан Республикасы урман хуҗалыгы министры Равил Кузюров котлады. Россия күләмендә Татарстан урман хуҗалыгы алдынгы урыннарда бара икән, монда Саба урманчыларының да өлеше зур. Һәм моның өчен безнең ныклы нигезебез, урман эшен бик яхшы белгән остазларыбыз бар диде. Аннары ул хезмәт алдынгыларын бүләкләде. Россия һәм Татарстан урман хуҗалыгы министрлыкларының мактау грамоталарын тапшырды. За 22 год надо сказать, что Республика Татарстан уверенно заняла первое место среди 89 субъектов Российской Федерации по управлению лесами республики, переданных полномочий. Я хочу к чему сказать. Сабинское лесничество и Сабинский лесхоз – это один из передовых, даже самый передовой, который вносит большую лепту в эту копилку. Исходя из этого, с нас берут пример во всей Российской Федерации, безден үрнәк алалар. Урманчылар бәйрәмендә бүләккә лаек булучылар арасында Шәмәрдан урманчылыгы умартачысы Фирдәүс Шәймәрданова да бар иде. Ул гаилә һөнәрен дәвам итүче, умартачы һөнәренең бөтен нечкәлекләрен өйрәнгән үз һөнәренең остасы. Безнең гаиләдә умартачылык белән элек-электән шөгыльләнәләр. Һәм инде шушы әби бабайларның эшем дәвам итәргә булдым. Һәм 16 ел үзем Саба урманчылыгында хезмәт куям. Умартачы һөнәр башкарам. Урманчылар бәйрәмендә Саба районы башлыгы Рәис Миннеханов та әлеге һөнәр ияләренә тәбрикләүләрен җиткереп алдынгыларны бүләкләде. Матур эшләре өчен аларга рәхмәт белдерде. Район тормышында актив катнашуларын хуплады. Безнең дөрестән дә Саба урманчылыгы ул маяк булып тора. Күп урманчылыкларга инде без эшләгәч бүтәннәргә эшләсе туры килә. Шуның өчен сезнең аркада республикабызның урманчылыгы дөрестән дә бүген тормыш итә, эшли һәм үз вазифаларын үти. Узган елда сез төп урманчылык эшеннән башка өстәмә төрле мероприятиеләрбез бар бит инде. Авылларда да, районыбызда да, республикабызда да. Сез анда да үзегезне сынатмыйсыз, актив катнашып, дөрестән дә без Саба урманчылыгы дип үзегезне күрсәтә беләсез. Шул вакытта ул сезне берләштерә. Сез булдырасыз, молодцы. Узган ел укытучылар, белгечләр елы булып китте. Дөрестән дә без гомер буе укыйсы, гомер буе кемнәндер өйрәнәсе. Сез берегезгә-берегез һәрвакытны ярдәм иттегез, киләчәктә дә шулай берегезне-берегез булышып, өйрәтеп, матур итеп тормыш итәргә язсын.
Бәйрәм барышында үз һөнәрләренең остасы дәрәҗәсенә күтәрелгән өлкәннәр белән бергә яшьләрнең дә бүләкләүгә лаек булулары сөендерә. Алар да остазларыннан үрнәк алып, үз эшләрен югары дәрәҗәдә намус белән башкаруны максат итеп куялар. Үзем Казан Аграр университетін тәмамладым. Эшли башлаганыма 3 ел булды быел. Үз эшемне бик яратып эшлим, Аллага шөкер. Алга табадагы зур уңышлар белән үзебезнең җитәкчеләребез кул астында исән-имин эшләргә язсын. Җитәкчеләребезгә бик зур рәхмәт. Урман хуҗалыгы тармакларында ярыш нәтиҗәләре буенча иң яхшы күрсәткечләргә ирешкән җиңүчеләр игълан ителде. 2023 ел нәтиҗәләре буенча Мишабаш урманчылыгы 3нче урында, Курса урманчылыгы 2нче урында, Сабабаш урманчылыгы 1нче урында. Шулай ук барлык эш төрләре буенча югары күрсәткечләргә ирешкән иң яхшы агач үстерүче һәм эшкәртүче мәктәп урманчылыгы эшен оештырган коллективларда игълан ителде. Үз һөнәренең остасы исеменә лайык булучылар бүләкләнде. Лайыклы ялга китүче урманчыларга да бүләкләр тапшырылды. Бәйрәм котлаулар һәм матур җырлар, дәртле биюләр белән дә үрелеп барды. Республикада фәнни-технологик үсеш йылы старт алды. Әлеге уңайдан академик десант проекты кысаларында Соба гимназиясына Татарстан Республикасы Фәннәр академиясы югары уку йортлары галимнәре килде. Галимнәр десанты Татарстан Яңа гасыр республика күләм иҗтимагый хәрәкәтенең башкарма комитеты рәисе, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Алсу Тарханова җитәкчелегендә килде. Очрашуда Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов, Татарстан Яңа гасыр республика күләм иҗтимагый хәрәкәтенең Саба территориаль бүлеге җитәкчесе Зөлфира Ихсанова катнашты. Рәис Миннеханов иң элек лаборатор кабинетлар белән танышты, галимнәр белән аралашты. Алга таба Дәүләт Советы депутаты Алсу Тарханова сәхнәдән районыбыз мәктәпләреннән очрашуга килгән укучыларына, укытучыларны сәламләде. Район башлыгына җир хартиясын бүләк итте. Җир хартиясы яшьләрне һәм шул исәптән өлкәннәрне дә 21 гасырдагы дөнья күләм тыныч, гадел һәм тотырлыклы яшәеш принципларына өйрәтүче документ. Аның идеясе Татарстан Яңа гасыр иҗтимагый хәрәкәте максаты белән дә туры килә. Наша планета нуждается в нашей помощи. Это мы объясняем и взрослым, и детям, и молодежи. И объясняем, что республика, страна и вообще весь мир погрязает в мусоре. Вот это они должны знать. Загрязняются водные источники, загрязняются леса, вырубаются леса. Вот это все надо иметь в виду, и чтобы молодежь принимала все меры для того, чтобы спасти планету. Бу академик десантның максаты республикабызда ел башыннан игълан ителгән фәнни технологик казанышларны үстерүгә багышланган. Һәм шуның негезендә өлкәннәрдә дә һәм үсеп килүче яшь буында тирә-юнебезгә шундый игътибарлы, ихтирамлы караш тәрбияләү һәм кеше үзенең тирәлегендә нинди генә гамәл кылса да, мин тирәлеккә зыян китермимме, мин киләчәк буыннарга үземнән соң табигатьне ишек итеп калдырам дип уйлап, акыл белән эш итә торган шәхес тәрбияләү. Галимнәр укучыларга экология проблемаларына багышланган лекция, аларны чишү юлында тормышка ашырылучы федераль программалар турында сөйләде. Мәктәп, югары уку йорты, җитештерү тармагы һәм фән. Менә шушы өлкәләр арасында бердәм бәйләнеш системасы булдырырга кирәк ди Татарстан Фәннәр академиясе экология мәсьәләләре һәм табигатьтән файдалану институтының фәнни хезмәт буенча директор урынбасары Дмитрий Иванов. Мы стараемся рассказать и о неких фундаментальных научных проблемах, которые сегодня волнуют все человечество в целом, о задачах науки в Российской Федерации, а, как вы знаете, в Республике Татарстан этот год объявлен годом научно-технологического развития. Именно в этом году мы хотим уделить большое внимание и этому вопросу, но самое главное – привлечение молодежи к решению актуальных экономических, социальных, экологических, ну и даже бытовых проблем, так как все это связано в единое целое. Я думаю, что и на уровне района, на уровне Сабинского района, вы, наверное, лучше меня знаете вот те проблемы, которые вас волнуют, в том числе связанные с качеством окружающей среды. Саба районы тарихы турында да документаль фактларга нигезләнеп кызыклы презентация булды. Аны тарих фәннәре кандидаты Татарстан Республикасы Фәннәр академиясының Шихабетдин Мәрҗани исемендәге Тарих институтының өлкән фәнни хезмәткәре Бәхтияр Измайлов үткәрде. Чтобы немножко показать сегодня вам, чем же мы таким занимаемся, мы привезли 3 объекта. Первый объект, это, наверное, может быть, кто-то из вас уже видел. Вот здесь вот он в чайнике, мы его заварили.
Алга таба Казан Милли тикшеренү технология университеты, Казан энергетика институты, Казан федераль университетының экология һәм табигатьтән файдалану институты вәкилләре укучылар белән берлектә 3 лаборатор мәйданчыкта төрле тәҗрибәләр ярдәмендә туфрак, су кебек табигать материалларын тикшерделәр. Нәтиҗәләре белән дә таныштырдылар. Тикшерү материалларын укучылар үзләре белән алып килгән иде. Без беренче Кениту вузына кердек, анда без почваның составларын тикшердек. Специальный тайский чай буенча. Ул безнең зәңгәртистә һәм чолочный или кислотный состав буенча ул төсен үзгәртә. Безнең кайсы бер кызларның почвалары яшел төскә керде, шуның өчен ул чолочный була. Нейтральный булса, безнең үсемлекләр әйбәт үсә. Аннан соң без кердек суны тикшерергә, икенче вузга. Анда без суны общей жесткостен тикшердек. Беренчесе кибеттән сатып алган су иде, икенчесе крандагы су мәктәпнеке. Шуннан без вывод алдык, что безнең мәктәп суына жесткости күбрәк, но сампинга ул ярый. Кибеттән сатып алган су безнең әйбәтрәк. Килеп чыкты. Аның общей жесткости где-то 4 кенә. Академик Десант шулай һөнәри юнәлеш бирү максатында үз эшенә алды. Саба районы Явлаштау авылыннан мобилизацияләнгән Баһадир Габдрахманов бу көннәрдә гаиләсе белән авылда әнисе Гөлфинур ханым янында кунакта. Ул беренче дулкын белән үк 2022 елда махсус хәрби операциягә китә. Чираттагы ялы вакытында без журналистлар белән дә очрашырга җай тапты. Баһадир Габдрахманов исеме белән генә түгел, сайлаган юлы белән дә баһадир егет. Сөйгәне Чупан белән кавышып, Казанда төпләнеп, 2 бала үстереп, тормышын көйләп алып барганда, кинәт барсы да яңа борылыш ала. 2022 елның 29 сентябрендә хәрби комиссариаттан шалтырату кабул иткәннән соң Сабага кайтып, кулына повестка бирәләр. Менә шул көннән ул якыннары белән аерылыша. Казан танк училищесында хәрби өйрәнүләр узганнан соң ул 31 октябрьдә башка иптәшләре белән бергә поезд белән Белгородка барып төшә. 13 ноябрьдән аларның часте Сватово юнәлешенә керә. Хәрбиләр телендә алгы сызык, арткы сызык берсен-берсе алыштырып кына тора. Авырлыклар каршында без дуслык белән көчле ди. Дуслар, анда чын дуслар шунда күренә инде. Аннары мен уйланырга вакыт алмады. Анда мен битәр икет бар иде, берсе шырлады инде, берсен әнигә алып кайттым. Алар белән аларны ашатып, булай ашау мәсьәләсе буенча башта урагы, аннары арткада чыгып алып кера башладык, үзебез пешереп башладык. Хәрбиләр белән араларны якынайтучы гуманитар ярдәмнәр баһадирлар булган урыннарга килеп җиткән. Бар иптәшләре исеменнән рәхмәтләрен дә җиткерде ул. Ул егетләргә бик зур рәхмәт, алып килеп, шулай итеп, бары рискованный яшенде ул границаның бягына чыккач, бары шул без птичка дип әйтәбез инде, шатыр, коптырлар, ниләр бары карап, Алла асын андай хәлләр булган. Атта да Лашкар килеп җитәр, фоткалар ачып, рәхмәтләрен әйтеп, чәй эчертеп җибәрәбез үзләрен. Бик зур рәхмәт аларга тоже. Монда Саба халкына бик зур рәхмәт җыеп җибәргәннәр өчен кирәкле әйберләр, строй материаллар инде в основном кирәк. Потому что без бер җирдән икенче җиргә күчеп йөрибез. Газинур Абдулловичка да рәхмәт әйтеп китәсе килә. Менә гуманитарный помощь җибәрергә тиеш. Бик күп бер җирдә мен инде яраланып чыккач җибәрә алмады. Машина менә Казан экспларга да тоже Саба районын бик поддерживает. Баһадирлар часты хәзерге вакытта Украинаның Авдеевка юнәлешендә. Биредә барган каты бәрелешләрнең берсендә якташыбыз каты яралана. 5 декабрьдә мин яраланып киттем инде. Мен өзім грант-тайметчик, аның вазифасы инде шул якын танıklар якын килә башласа, иләндә халыкты җылып тора торган, безнең основной противникны җибәрмәскә инде.
Bizning o'zimizning liniyalar var, şu liniyadan противникni jibirmasga gel saqta turamiz. 2 saat sayın almashib turamiz biz. Allohga shukr. Oşarga jete, oşarga bor. Oşarni o'zimiz bilan yetamiz. Alga kirganda endi bizning ikki pozitsiya endi. Alga kiramiz, ortga chiqamiz. Anda uzoq yashab bo'lmaydi alda. Alga kirganda shu suhbatlar bilan kiramiz. Chiqqanda shu baribir gumanitarniy yordam kelyapti, oshlar anda shu ani pishirib boshlaymiz endi. Munchalar kirib, yo'ytirishamiz endi. Иң мөһиме, якыннар белән элемтәне үзәргә ярамый ди хәрби. Билгесезлек ике як өчен дә яман. Хатыны Шулпан, балалары бигрәк тә хәбәр көтеп яши. Иртән торуга телефонга карыйбыз. Нинди хәбәр килер? Авыр, бик авыр, алай көтеп утырулары хәбәрсез. 2 бала белән калуы бик авыр. Ләкин без үзебездә көч табып, әтиебез исән сау кайтыр дип иребез өметләнәбез. Бу сугышлар тизрәк тәмамланыр дип өметләнәбез. Баһадир декабрь айыннан якыннары янында. Бу аның 3нче кайтуы икән инде. Санаулы көннәр исә бик тиз үтә шул. 16 мартта аңа тагын ут эшенә кузгалырга кирәк. Менә ул яраланып өйгә кайтардылар аны. Балалар инде бик сөенеп көтеп балалар. Кайтмаган вакытта инде җылыйлар алар. Кайчан кайта дип инде. Инде кайткач сюрприз белән кайтты инде. Алар инде бик сөенделәр. Сразу килеп ябыштылар. Кулыннан төшмәделәр дә инде. Ул кайткач инде шундый рәхәт, күңелгә җылы кирип китә. Янда булу инде ул бәхет инде менә. Гел бергә йөрисең, кая булса барасың, гел каядыр. Менә бер-береңнән аерылмыйсың инде. Бауларга кайтабыз 2 якка да. Рәхәт инде менә. Әйбәт, янда булганда әйбәт. Узатуы бик авыр. Яңадан менә көннәр килеп җитә башлагач, көннәр санаулы көннәр калгач, бик авыр инде менә китә, менә 2 көн калды, китә дип менә башта шундый уйлар башлана. Нишләтеп, ничек булыр ул анда дип. Исән сау гына булсын дип. Бик авыр. Ул көнне бик китерәсе килми инде. Бу китәсе көннәрне китерәсе килми. Сузасы килә тагы да. Тагын шулай тузылсын, тагын бер ай булсын, тагын бер ай булсын дип. Бик авыр. Айрылу авыр, әмма киләсе очрашуларны көтеп яшәүе өметне уятып тора. Баһадирга шул өмет нык булырга көч бирә. Бүген ул якыннары янында булуы белән бәхетле. Язгы бәйрәм һәр хатын-кызны бәхетле итсен дип тели. Халыкара хатын-кызлар көне минем беренчедән искә әнине, икенчедән мәмим тормыш заматым хатыным Шулпанны. Һәм дә инде бөтен минем 2 апай бар, 2 апайны бөтен хатын-кызларны, туганнарны, әбиләрне бөтен халыкара хатын-кызлар көне белән котлап тәбрик итеп китәм. Дөнья тыныч булсын. Bütün хатын-кызда сугышлар бетсен, bütün хатын-кызда үзләренең сөйгән ярларны көтеп, каршы алырга, менә шулай матур гына безнең чик бүген икебез утырабыз, шулай утырга язсын. Шул сезгә бәхет, шатлык, саулык, сәламәтлек телим, сабырлык. Сабыр булса, сабыр, Алла берсә. Теләкләр чынга ашсын, ил көннәрдә тынычлык урнашсын. Хатын-кызлар әни әбиләрне, кешелекне, имин дөньялар гына бәхетле итә. Узган атнада 7-11 яшьлек балалар катнашында яшь оста юный мастер чемпионатының муниципаль этабы булды. Укучылар чәч тараш, кием дизайны, пешекче, балалар бакчасы тәрбиячесе компетенцияләрендә үз осталыкларын күрсәттеләр. Киев бар кафесында үткән яшь пешекчеләр чемпионатына күз салабыз.
Балаларга кичкенеден хезмәт тәрбиясе бирү, аларның сәләтләрен, шул ук вакытта кызыксынуларын ачыклау һәм вакытында дөрес юнәлеш бирү максатын күздә тотып үткәрелүче яшь оста регион-ара балалар чемпионатында катнашучылар саны елдан-ел арта. Киев бар кафесында үткәрелгән яшь пешекче компетенциясендә районыбыз мәктәпләреннән 11 укучы катнашты. Балалар пешекче һөнәре турында мәгълүматлар туплаганнар, аш-су әзерләүдә кулланылучы приборлар белән эшләргә өйрәнгәннәр һәм әлеге һөнәр ияләре кебек киенеп бәйгедә катнашырга килгәннәр. Малайларны да пешекче һөнәре куркытмый икән. Һәм бәйгегә килүчеләр иң яхшы пешекче дип татар халкының күренекле аш-су остасы Юныс Әхмәтҗановны саный. Пешекче ашарга әзерләүче кеше. Пешекче сүзе көнбатыш славян телдәге вар сүзеннән килеп чыккан дип фаразлана. Әлеге сүз кайный торган су һәм бар дигән аңлата. Измә урта мәктәп укучысы Лейла Шәйхетдиновалар гаиләдә 4 кыз. Укытучысы әйтүенчә, алар аш-су әзерләргә бер-берсеннән күреп тә өйрәнәләр. Повара — это волшебники и маги, способны из самых обычных продуктов приготовить изысканное блюдо. Повар не только специалист, который может приготовить блюдо технологически правильно и в строгом соответствии с рецептом. А еще человек, влюблен в свою работу и получающий от нее истинное удовольствие. Я Шайхетдинова Лейля Альмировна, ученица первого класса. Люблю готовить. А больше всего помогать в приготовке маме и сестрам. Яшь оста бәйгесе укучыларга төрле һөнәрләр турында белешмә бирү, киләчәктә һөнәр сайларга булышу максатыннан үткәрелә. Районыбызның технология фән укытучылары да балаларны кече яшьтән һөнәрле итүне хуплыйлар. Белгән һөнәр бер вакытта да артык түгел диләр. Балалар арасында кул эше белән шөгыльләнергә теләк белдерүчеләр бик күп. Башлангыч класслардан алар аерылып торалар уже. Кем кул эшенә сәләтле, бу бәлки геннардан да килә торгандыр. Технология дәресләрендә, аннан соң инде түгәрәкләрдә бу эшләрне алар теләп башкаралар. Нинди генә кул эшенә тотынсак та, безнең декоратив гамәли сәнгать буенча да, шулай ук инде кулинарийны да сорыйлар. Хәзерге балаларның беренчедән компьютер артында эшләр күп булгачтан вакытлары әзрәк. Аннан соң безнең программада да кул эшләре һәм кулинария сәгатьләре әзрәк кимеде. Күбрәк бит инде хәзер яңа технологиялар кирип китте. Менә шулар белән инде аларның сәгатьләре әзрәк, булай алар ул эшләрне яраталар. Әгәр дә дәресләрнең сәгатьләре булса, сорыйлар инде. Бәйге шартлары аңлатылгач, балалар эшкә кереште. Җиләк-җимештән салат, аннары сэндвич ясадылар. Икенче эш теория буенча булды. Жюри да критерийлар буенча аларның эшләрен бәяләде. Алар иң беренче этапта салаттан башладылар. Салат һәрбер төрле балалар бар икән инде. Шунысын инандым. Кайберләренеке бик аккурат эшәнә, кайберләренеке алай дип әйтмәс идем. Эш якларына алар бик төпле караганнар. Укытучылар да бик молодцы, әйбәт әзерләгәннәр. Молодцыдан башка сүз юк. Жюрида инде мин күбрәк тәртиплеккә, киемгә, ничек приборларны тоталар, ничек кулланалар, техника безопасностига күбрәк төшенчелек ясадым. Яшь оста чемпионатының яшь пешекче компетенциясында 3нче урынны Тимешек урта мәктәбеннән Камилә Мөбәрәкшина, 2нче урынны Олы Кибәшедән Сәйдә Галиәхмәтова, 1нче урынны исә Саба урта мәктәбеннән Азалия Мәҗитова яулады. Алдагы көннәрдә чемпионатның республика этабы үтәчәк. Иң мөһиме, әлеге чемпионат балаларга үз һөнәрләрен сайларга этәргеш бирмичә калмас. Шәмәрдәнең үсеш лицейы базасында туган телләрнең 5нче республика фестивале узды. Анда күрше-тирә 4 районнан укучылар, укытучылар, Казан Идел буе федераль университетының чит ил студентлары катнаштылар. Тулырак алдагы хәбәрдә. Сөйләшсәк тә төрле телләрдә без җырлыйбыз дуслык телендә. Сәхнә түреннән Кытай телендә сәлам биреп җырлаучы егет Саба җирендә оештырылган фестивальнең мәртәбәле кунагы. Дөньяның төрле кыйтгаларыннан җыелып, Казан Идел буе федераль университетында белем алучы студентларны Саба җире очраштырды. Шәмәрдәнең үсеш лицейы базасы туган телләрнең 5нче республика фестивален уздыру мәйданы итеп сайлап алына. Без инде 5нче мәртәбә әлеге мәктәп базасында бик үзенчәлекле
Һәм яңа калса бик кирәкле чара уздырабыз. Рәис Галиевич, сезгә, сезнең командагызга зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Чөнки ел сайын шушындый зал тутырып, без балалар белән очрашабыз һәм чараны матур итеп үткәрәбез. Район башлыгы Рәис Миннаханов бу чараның үзебездә уза килүенә бик шат. Чит ил вәкилләре өчен җирле халык тормышы, үзара аралашу мөһим булса, безгә үзебезнең гадәтләр белән бүлешү әһәмиятле дип саный ул. Нәкъ менә сабалар белән булган теләктәшлеккә рәхмәт әйтеп, Рәдиф Җамалетдиновка рәхмәт хаты да тапшырды. Җитәкчелекнең теләге менә шундый чаралар аша төрле милләт вәкилләрен үзара дуслаштыру, гореф-гадәт, милли йолалар белән таныштыру. Бүгенге көндә университетның һәр факультетында да төрле чит илләрдән студентлар белем ала. Республиканский фестиваль «Калейдоскоп культур» стал прекрасной площадкой для обмена языковыми, культурными особенностями. Сегодня в этом гимназии, в этом лицее присутствуют студенты, магистранты и аспиранты разных стран, разных культур. Туган телләрнең 5-нче республика фестивале районыбыз җирлегендә 7-нче мәртәбә оештырыла. Соңгы 5 елда ул Казан федераль университеты белән теләктәшлектә уза һәм елдан-ел программа киң колач ала. Шәмәрдән лицее укучылары һәм кунакларның матур сәхнә чыгышларыннан соң эшлекле өлеш башланды. Фестивальдә катнашучылар группаларга бүленеп, төрле юнәлешләр буенча сәяхәт итеп, татар халкының йолалары, тарихы, гореф-гадәтләре белән таныштылар. Мәктәп музеенда булып, район турында да мәгълүматлар алдылар. Татар халкының уен коралларын кулларына алып, безнең көйләргә кушылган кунаклар һич кенә дә сер бирмәделәр. Кораллар һәр кулда да уйный шул ул. Күңел бирергә генә кирәк. Марал Тойлыева Түркменстаннан, аның кулында кыллы милли уен кораллары дутар. Саба җирендә ул 2нче тапкыр. Биредәге дустана очрашу аны кабат тартып кайтарган. Все интересно было, мне понравилось. Ә монысы кулинарлык буенча мастер-класс. Биредә бүген милли чәй ризыгыбыз кош телен әзерләргә өйрәттеләр. Камырны җәеп, аңа форма биреп, майда кыздыруның һәр этабын үтәргә дә мөмкинлекләр тудырылган. Шуңа үз кулы белән әзерләп, иң тәмле сыйдан авыз итәргә теләүчеләр күп булды. Гарәп илләреннән булган студентлар Ибрахим Хөсәйн белән Хәсән Фәтхига кош теле аеруча ошады. Ну, знакомо, но я просто первый раз для меня буду пробовать. Я, честно, раньше не кушал, я не знаю. Сейчас попробую, я сам это приготовил сегодня, кстати. Вкусно, да? Да. Да, вкусно. Узнаем сейчас ингредиенты у повара и будем себе дома готовим. Кош телен татар кызларына әзерләү әлбәттә күпкә җиңел. Казаннан Рәмилә дә аны бик тиз генә өлгертте. Үзебез өйдә әзерләгән бар иде. Хәзер дә бик шат идем әзерләргә. Башта камырын ясадык. Аннары инде кистек матур-матур кисәкләр белән майда шуны кыздырдык та. Хәзер инде менә чәй эчәбез. Бик матур чара. Рәхмәт сезгә бик зур. Мин инде бик шатмын да булырга. Рәхмәт институтыма. Без монда бергә бик зур делегация белән килдек. Һәм инде шундый матур, күңелле чара. Рәхмәт. Лицейның һәр почмагында, кабинетында бик үзенчәлекле күргәзмә мәйданчыклар эшләде бу көнне. Мастер-классларда төрле милләтләрнең йолалары белән танышырга, аларның кул эшләрендә катнашу мөмкинлеге тудырылды. Әбием ядкәре дип исемләнгән дәресне лицейның татар телчеләре бик үзенчәлекле итеп оештырды. Без бүген үзебезнең кунакларыбызга мастер-класс тәкъдим иттек. Әбиемнең ядкәре дип аталган бу мастер-класста без инде кунакларны татар халкының милли бизәкләре белән, бизәнү әйберләре белән таныштырдык. Һәм мастер-класста кунакларыбыз татар милли алкаларын ясадылар. Аларга бу мастер-класс бик ошады. Буыннар бәйләнешендә күрсәтергә тырыштык. Һәм үзебезнең гореф-гадәтләребез турында да чит ил кунакларыбызга сөйләдек. Кытай кызы Ван Луяо татар милли үрнәкләре белән алканы бик яратып ясады. Үзенә килешеп тә тора. Тагып йөрергә дә вәгъдә бирде.
За это время я изучила, конечно, немного, но постараюсь еще дальше учиться. Например, инсемсес, эрмет, яра, еще собосес. И все. Здесь всегда теплые, счастливые. Дети всегда какие-то счастливые дети. У меня такое ощущение, так хорошо. Я еще хочу в следующем году еще приехать к вам в гости. Украшение немножко получилось. Но талант точно чуть-чуть есть у меня. Шит ил студентлары фестиваль кысаларында үзләре дә укучылар өчен тел үзенчәлекләрен исәпкә алган мастер-класслар үткәрделәр. Аерым алганда төрекмән, төрек, Кытай, япон, гарәп, татар телләре буенча үзенчәлекле чыгышлар булды. Соңыннан кунаклар үзләре дә биредә катнашучыларны университетның ачык ишекләр көненә чакырып калдылар. Уку йортында бу чаралар февраль айыннан башлап июльгә кадәр дәвам итә. Узып баручы аднабыз шундый яңалы хәбәрләре белән истә кала. Аллаһы Тәгаләнең рәхмәте белән 10 мартта кояш баю белән Рамазан ае керә. 11 март уразаның тәүге көне. Сәхәрне тәмамлап, кояш байыганчыга кадәр ризыктан, начар гадәт гамәлләрдән ерагайырбыз. Шулай итеп көннәребезне матурлык, яхшылык, изгелек белән үткәрик. Тотачак уразаларыгыз кабул булсын. Инде алдагы көннәрдә күңелле вакыйгалар белән сугарылсын. Бүген зур бәйрәм, халыкара хатын-кызлар көне. Бәйрәмегез белән гүзәл затлар, бәхет кояшыгыз сүнмәсен, җаннарыгыз тыныч булсын иде, кайгы-хәсрәт сезгә тимәсен. Бәйрәм белән барыгызны да. Һәм алга таба сезнең белән җырлы бүләк тапшыруында очрашырбыз.